18 март Рәсәй Федерация президентын һайлау көне. Әле ил буенча ошо мөһим сарага етди әзерлек бара. Күптән түгел урындарда Башкортстан үзәк һайлау комиссиясе вәкилләре катнашлыгында семинар укулар башланды. Шундай очрашу Сибай калаһында ла үтте. Һайлау барышын контрольдә тотусы күзәтүчеләр өчен оештырылган семинарда Урал аръягы төбәгенең Сибай, Межгорье, Учалы калалары, Әбиялил, Баймак, Белорет һәм башка районнары вәкилләре катнашты. Башкортстан халкы Рәсәй президентын һайлауга зур әзерлек алып бара. 5 декабрьдә 2017 елда сыккан федераль закон буенча быелгы елда һайлауда общественный наблюдательләр, җәмәгать караучылар дип аталам икән, катнашырга тиештәр. Кем ул общественный наблюдатель? Оның мәсьәләһе ничек? Һайлауда ул нәмә эшләргә тиеш? Шул Хорауларга явап алырга килдек. 6 февральдан 16 февральгә тиклем Сибай калаһында зур гына семинар оештырыла. Шул семинар вакытында общественный наблюдатель буларак ошо хорауларга явап алып кайтып, үзебезнең урында җәмәгать белән эшләр бетеп башлаган. Күзәтүче ул һайлау участкасында тавыш бирү вакытында җәмәгать тәртибен карап баручы сәяси партия яки теркәлгән кандидат, шулай ук киң мәгълүмат сарайы вәкиле булуы мөмкин. Оның төп бурысы тавыш бирүдә һәм уларда һанауда законлылыкты күзәтү, закон бозуга юл куймау. Семинар укуда катнашучылар был өлкәләге үзгәрештәр һәм яңа талаптар белән танышты. Бындай саралар республика буенча 16 февральгә тиклем оештырыла. Атайсал газеты редакцияһы быел да үз укучыларын бик шәп сара менән хокландырмакчы. Журналистлар Сибай калаһы башкортлары курултайы менән берлектә гаилә елына арнап Урал аръягының иң шәп 100 гаиләһе дигән конкурс игълан итте. Бәйгелә Сибай калаһы, Баймак, Хайбулла һәм Елайыр районнары катнашачак. Ошо көндәрдә Сибай калаһы узган елга йомгак яһаган мәлдә Атайсал газеты экология елына арналган Таза Хакмар акцияһы өчен зур баһа алды. Былтыр үткән был эстафета Әбиялил районында башланып, Баймак, Елайыр, Хайбулла райондары аша үтеп, Ырымбур өлкәһенең Куандык районына барып сыккайны. Сибай калаһының Атайсал газеты, төбәк газеты, шуннан кала башкортлары курултайы Таза Хакмар акцияһын игълан итте. Һәм бuna ошо Таза Хакмар акцияһына 4 район җәлеп ителде. Әбиялил, Баймак, Елайыр, Хайбулла һәм һөҗүмтәле үзебезнең эстафетаны тапшырдык Ырымбур өлкәһенә. Шуны әйтәм, халык дәррәү катнашты. Бөтә халык сыкты өмәгә. Хакмар тарарып калды, матурайып калды. Менә ошо җәһәттән бу безнең өчен бик тә куанычлы хәл. Һәм әлбәттә бuna бүген ел йомактары буенча экология министрлыгының рәхмәт хатын алуы минең өчен бик тә куанычлы хәл. Бұл рәхмәт хаты миңа генә түгел, мин моны кабул итәм. Тотыш Ураллар ягының халкына рәхмәт белдерү дип кабул итәм. Кабатлап әйтәм, чөнки бұл акция бер кешенең генә эше түгел. Бұл күмәк эш, күмәк эштең һөҗүмтәһе дип кабул итәм. Шуның өчен тагы бер тапкыр шуны әйтмәкчемен. Бuna ошо акцияларда катнашкан барлык халыкка сын күңелдән рәхмәт белдерәм. Экология елында тип кенә безнең табигатыбызны онытмайык. Көн һайын, әйтәйек, ел һайын без табигать турында хәстәрлек күрәйек. Табигатыбыз матур булса, әлбәттә без дә матур булырбыз, ишебез дә алга барыр дигән өметтәмен. Яшьлек бурандары, тулы хыялдары, без яшьлеккә туймас ишәрләр, сөйкеләре безнең хактадале, япрам яра хиләрдәр. Фидан Гафаров башкарган был йыр заманында бик популяр була. Шулай ук үтте бу матур көн, юкка түгел, һиңә килдем иркәм, кышкы романс кебек, ул мәлдә халык йырдарына әйләнгән лирик әсәрләрнең авторы Башкортстанның халык шагыйре Назар Нәҗми. Быел әдәбиятыбыз дөньяһы талантлы әдиптең 100 еллык юбилеен билдәләй. Ошо айканлы калабыз китапханаларында күргәзмәләр, әдәби очрашулар оештырыла.
Бына китап күргәзмәһендә безнең уның 50-нче елда тәүге сыккан китабын һалганбыз. Ул «Тамсылар» дип атала. Назар Нәҗмигә ул вакытта 32 яшь булган була. Тәүге китабы 50-нче елда сыккан. Һәм был шигъриятебезгә тәүге тамсылар булып кына түгел, шишмәләй ургылып ошо китап килеп инде. Назар Нәҗмидің 95 еллыгына ошондай матур уның тормышы һәм ижады буенча фотоальбом китап сыгарылды. Был мәктәп укытучыларына бик һәйбәт кулланма. Назар Нәҗмидің тәүге шигырьдары матбугат биттәрендә 1937 елда күренә башлай. 1950 елда «Тамсылар» исемле тәүге шигъри йыйынтыгы дөнья күрә. Һуңынан бер-бер артлы «Тулкындар», «Көтелмәгән ямгыр», «Ер һәм йыр», шигырьләр һәм поэмалар шигъри йыйынтыктары басыла. Назар Нәҗми турында һәм уның биографиясы турында һөйләп тору кирәкмәйдер мөгаен. Чөнки без буны мәктәп елларынан алып, барыбыз да дәреслектәрдә укып танышбыз һәм миңа үз заманында Назар Нәҗми белән аралашырга, уның үз авызыннан сыккан шигырьләрен тыңларга һәм ишетергә туры килде. Назар Нәҗми кешелекле кеше буларак минең хәтеремдә калган. Салават Юлаев һәйкәле эргәһендә елда үткән июнь айында үтә торган хәзер кайсар үтәлер белмәйм. Шигърият көндәре. Менә шул шигърият көндәрендә без Назар агайның ялкынланып шигырь һөйләгәннәрен яратып тыңлайдык. Ул вакытта без студентлар булдык. Һәм әлбиттә Назар Нәҗми анда бер генә сыгыш яһаманы. Бүгенге көндә безнең арадан киткән Зәйнәп апай Биишева, Денис Бүләковтар, Рауил Бикбаев халык шагыйре һәм тагыла бик күп күренекле шагыйрьлар һәм әдипләр белән осрашып, аралашып яшәү бәхете миңа насип булды. Күп һөнәрләргә маһир Назар Нәҗмигә табигать таланты йәлләмәгән. Ул шагыйрьлек менән бергә бер үк мәлдә драматург буларак та таныла. Уның «Сакырылмаган кунак», «Гармунсы дус», «Күршеләргә кунак килгән» һәм башка пьесалары театр сәхнәләреннән төшмәй. Шулай да үзе шигъриятте өстенрәк куя. Үҙәк китапханала үткән осрашыуда Назар Нәҗмидің шигырьдары башҡорт һәм рус телдәрендә яңғыраны. Йортың, холҡың, тәбиғәтең менән йәмле яҡты һин дан алғанһың. Ләкин килгән киткән кешеләргә тиҫкәре яҡ булып ҡалғанһың. Разрывы и пламя вокруг. Дым стелится едкий и низкий. Пал смертью геройскую друг. Молоденькой телефонистки. Уходит земля из-под ног. И небо горящее, ало. О, если б увидеть он мог, как горько она горевала. Красивей найдешь ты едва ли любовь и мучение во взоре. Твою затмевает печаль, ее неутешное горе. Халыксан ижад үлемһеҙ икәнлеген тормош үҙе раҫлай. РСФСР-ның Максим Горький, республикабыҙҙың Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премиялары лауреаты, һуғыш ветераны Назар Нәжмигә Башҡортостандың халыҡ шағиры исеме 1993 йылда бирелә. Уның мауыҡтырғыс ижады бөгөнгө заманда ла уҡыусыһын юғалтмай. Быны осрашыуҙа ҡатнашҡан Сибай педагогия училище студенттары ла иҫбатланы. Ҡайҙа барма, ерҙә яҙ һулышы. Яр, яр тиҙәр, ҡырҙар, урмандар. Ят тип улар бөгөн матурланып, гел йәшелдән кейенеп торғандар. Яҙ, яҙ тиҙәр, бөтә һайрар ҡоштар, тәбиғәттең сихри телендә. Ҡоштар, ҡоштар, һеҙҙе һайратырлыҡ, яҡын килмәй минең дә. Назар Нәжмиҙең йырлы шиғриәте йәшәүен дауам итә. Янып йәшәгән шағир халҡынан моң алып ижад итте һәм яҙғандарын алтын мираҫ итеп беҙгә ҡалдырҙы. Тыуған телебеҙҙе ҡәҙерләп һаҡлағанда, улар да мәңгелек буласаҡ. Шатлык илем, юғалту
тобыштары, сен менің ағыштарым.